озын урам. Шул ике урамны да мин йөреп кайтам. Гәҗитләр таратам, пенсия таратам. Әле тагын менә бу почта сумкасыннан гына кала, тагын кырыемда бер олы сумкам була. Товар алып киләм әби-бабайларга инде. Аллага шөкер, алалар товарларымны, борып чыгарганнары юк. Шулай эшлим инде. Айлык товарны инде 19 мең, 21 мең сатам. Әлхәмдүлилләһ инде саткан товарларымнан канәгать. Әби-бабайларыма бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Мине хөрмәт итеп, зурлап шушылай товарларымы алганнары өчен. Монда инде мин бүгенге көндә хәзер менә Шангараева Фәния апаларга килдек. Гәҗит алам, Саба таңнары ала, Татарстан яшьләре, Ирек майданы ала Фәния апа. Дүрт төрле гәҗит ала, журналлар ала әле ул. Гаилә учагы ала Фәния апа. Кыйбат дип тормый, языла гәҗитләргә, Аллага шөкер. Тату дус, бердәм эшлибез инде халык белән. Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи бәрәкәтүһ, Фәния апа. Исәнмесез, хәлләрегез ничек? Гәҗитләр алып килдем Фәния апа менә. Фәния апа инде минем 5-6 төрле гәҗиткә языла, Саба таңнары ала менә, Ирек майданы ала, Акчарлак ала, аннары журналлар ала, менә шулай итеп тату тәмле тамак та аладыр әле Фәния апа. Алар инде әзрәк ниттеләр, төшеп калдылар хәзер, чыкмый башладылар алары. Пенсиягә товарлар алып киләм Фәния апага, беркайчан да бормый, нәрсә алып килсәм дә алып кала әйберләремне, әлхәмдүлилләһ. Безнең төбәк халкына хезмәт күрсәтә почта. Әле ул элек бик авыр әле аның хезмәтләре. Почта бит инде көн саен ул вакытта йөридер, бәйрәмнәрдә дә эшлиләр алар, ял, ялда да эшлиләр, дүшәмбе генә бер кенә ял итәләр иде. Без аның белән гел каршы очрашадыр инде. Ул мин эштән кайтыр, ул Ул да эштән кайтыр ике авыл арасында. Э, төгәл тарата вакытында почтаны и э, пенсияләрне вакытында китерә. Э, һәр вакыт ачык. Әле элек бит инде алар бөтен түләүләрне шулар аша түли торган иде инде. Хәзер дә эшләре җиңел дип әйтәсе килми. Зур сумкалар күтәреп Авыр сумкалар күтәреп йөриләр инде. Бер авылга гына хезмәт күрсәтмиләр, ике авылга хезмәт күрсәтәләр. Мин Фәнзиянең хезмәтеннән канәгать. Эшлим икән, эшем уңа, җанга якын 70 һөнәр, бәхет көтсен туар таңда, имин булсын илләр, көннәр. Мин яратам сине, тормыш, мин бит сиңа гашыйк күптән. Сыйпасаң да, сынасаң да, юктыр сиңа, юктыр үпкәм. Мин яратам сине, тормыш, мин бит сиңа гашыйк күптән. Сыйпасаң да, сынасаң да, юктыр сиңа, юктыр үпкәм. Мин үзем 1973 елның 1 гыйнварында шушы Олы Кибәч авылында өченче, икенче бала булып дөньяга килгәнмен. Гади гаиләдә туганмын инде. Әти-әнием гади эшчеләр. Шуннан инде үстек, балалык чорлары булды, мәктәп еллары башланды, укырга кердек. Шушы авылда башлангыч белем классы алдык, 3 класс, аннан күрше авылга 4 класстан 8 класска кадәр Төбәк авылында белем алдык. Аның белән генә чикләнмәдек, тагын 10 еллык белем кирәклеген аңлап, күрше Икшермә авылында 9-10 класска белемгә бардык инде. Шунда 1990 елны тәмамлаганбыздыр дип хәтерлим инде. Шуннан тагын үземә һөнәр алыр өчен хисапчы һөнәрен сайладым, шунда укып чыктым. Аннары инде 1991 елда шушы авыл егете ирем белән инде тормыш корып җибәрдек. Яши башладык. Эшкә урнаштым. Менә шушында почтага эшкә кердем мин. 1992 елның 1 январында эшкә кереп, 9 яшьтән эшли башладым. Беренче хезмәт хакымны шушы почтада алдым. Әлхәмдүлилләһ инде, Аллага шөкер. Аннан инде 31 ел гомер үткән шушында эшләгәнемә, 32 елыма киттем хәзер. 50 яшемне тутырдым бит инде, әлхәмдүлилләһ. Субханаллах. Тормышыбызга сөенәбез, Аллага шөкер. Ике ул тәрбияләп үстердем ирем белән инде. Балаларым Казанда бүгенге көндә. Мәктәпне тәмамлагачтын Казанга авыл хуҗалыгы институтында укыдылар икесе дә. Аннан олы малаем армиягә барып кайтты. Хәзергесе көндә Кызыл дипломга бетерде ике малаем дагын. Икесе бергә водоканалда хезмәт куялар, алар дагын, әлхәмдүлилләһ, алтынчы елларын эшләп торалар инде. Тәрбия әти-әнинекедер. Улым, эштән эшкә күчеп йөрмәгез дим, бер урында гына эшләгез дим. Җитәкчеләр сезнең иң беренче хезмәт кенәгәгезне карыйлар. Хезмәт кенәгәгез сезнең йөзегез дип әйтәм. Миңа да әниләр шул сүзне әйткәннәр инде, кызым, бер эшкә кергәч, эшлисе, диделәр. Менә шулай итеп эшләдек инде почтада хәзер, Аллага шөкер. Һәр эшнең дә үз авырлыклары, үз җиңеллекләре бар. Мин эшкә кергәндә 160 пенсионерым бар иде минем. Әби-бабайларым һәрбер өйдә икешәр, өчәр пенсионер иде. Шулар белән исәнләшеп кереп, шулар белән яшәдем, шулар белән борчылдым. Хәзер инде нишлибез? Яшьләр карточкага ачтыра пенсияләрен инде, пенсионерлар кими, элеккеге әби-бабайлар гына калып бара инде. Газет-журналлар ким дип әйтеп булмый, шулай язылалар, Аллага шөкер. Сигезәр гәҗиткә язылучы да бар бүгенгесе көндә, бишәр, алтышар гәҗит алдыралар. Әлхәмдүлилләһ, алай ниткәнебез юк, сүзгә килгәнебез юк. Әйбәт кенә тату дус эшлибез. Менә шул 143 хуҗалыкка мин ут квитанцияләре, газ, телефон кәгазьләре өләшәм инде. Мин безнең авыл җирлегендә өч авыл керә. Ике почтальон эшлидер инде. Мин инде эшлим төбәктә, основной минем төбәк, и шушы авылда өч урамым бар инде. Гагарин урамы, Октябрьский урамы, аннары Карл Маркс урамы инде. Менә шул ниләргә хезмәт күрсәтәм. Почтальон үзем генә эшли алмыйм инде, ансы дөрес. Гаилә белән эшләргә кирәк эшне. Көнендә гәҗит журналларын таратырга кирәк шушы ике авылга бит инде. Һәрбер кеше үзенең пенсиясен көтеп тора. Бүген минем көнем дип көтә инде алар. Хатлар була, телеграммалар була, заказный хатлар була. Аларны көнендә тапшырып, икенче көнне почта килгәнче тапшырырга кирәк. Шуның өчен инде балаларым булыша, ирем зур терәгем инде, Аллага шөкер. Почтадан чыккач инде башта үзем авылга өләшә торам. Ул эштән кайта, ул эштән кайткачтан без китәбез яңадан төбәккә өләшергә. Әле гәҗитләрне дә өләшә ирем, Аллага шөкер, мин пенсия кертеп калам, ирем гәҗит өләшеп килә, мин акча биреп чыкканчы. Иремнең анасы минем кайнана була инде, почтада эшләп хат ташучы булып эшләгән. Ул лаеклы ялга чыгасы булды. Мине шул егет вакытта инде нигә почта начальнигы булып связистка укырга тәкъдим итте ирем. Укырга керде. Мәтәм юк, булдыра алмыйм, куркам дим инде. Акча белән эш итә алмам дим. Шуннан әби бар безнең инде үскәндә бит инде. Әби әйтте, кызым, әтиеңнең ике сыеры юк диде. Булмас, син анда үренмә диде. Мин шуңа бухгалтерлыкка, хисапчылыкка укыдым инде. Шулай тормыш кордык бит инде, тормыш коргач, кайнанам пенсиягә чыкты. Ул пенсиягә чыккач, мин шунда эшкә кереп калдым. Минем бу эшне инде ирем белә, ничек авыр икәнен, ничек эшләгәнне. Мин җылап кайттым инде, төбәкне белмим бит кешеләрен инде, пенсионерлар күп, кеше күп. Мин җылап кайтадырым да, бүтән эшләмим, фирмага барам дидерим. Ул миңа рөхсәт бирмәде. Эшлисең, фирмага бармыйсың диде. Ирем каты торганлыктан, ирем булышканлыктан мин эшләдем. Айлык квитанцияләр килә менә, ут түләүләре, газ түләүләре бит инде, телефон түләүләре. Аны айырабыз. Нигә? Кече Кибәченеке, Олы Кибәче төбәк бит инде. Участокларга айырабыз, саныйбыз. Менә шул вакытларда соңрак та чыгабыз. Почтадан дүртенче яртыларда була. Почтадан чыгып киткәндә өләшәбез, Аллага шөкер, һаман да шул бер сүз, ирем терәгем, ирем алып китә машина белән. 6-да да кайтабыз, шундый көннәрдә инде кайтып чәй эчәбез дә, әле яңадан бит безнең тормыш 2 сәгать тагын дәвам итә, абзар бар, мал-туарлар бар, анда йөреп керәбез икебез бергә аннары соң. Башта бер сыер гына асрадык. Без бит инде бу йортны үзебез үз көчебез белән салып чыктык бу нигезләрне. Кредитлар алмадык без, курыктык түләүдән. Ирем Төмәнгә барып эшләде. Шул өй салырга инде мин ике бала белән монда яшәп тордым. Ул вахтовый методта йөреп алды инде. Казанда дорожныйда эшләде, шул акча кирәк дип. Шуннан инде менә балалар үскәч, абзар төзедек, зурайттык. Хәзер инде 3 сыер асрыйбыз бүгенге көндә, 3 сыер савам. 3 сыерның бит инде аның ел саен бозаулагач 3 бозавы була, 3 бозау бар. Тавыклар бар, җәйгә инде чебиләр алабыз, үрдәкләр алабыз. Менә шулар белән тормыш кайный. Хезмәтемне бәяләделәр җитәкчеләр, Аллага шөкер. 21 елның июнь аенда мине мактау тактасына элделәр районда, почтада инде. Аннары соң Саба таңнарыннан да редакциясеннән грамоталар алганым бар. Ул да бара, Аллага шөкер. Шакирова Фәнзиягә килгәндә, ул минем уң кулым инде. Аның эш стажы 1 январьда 31 ел. Аның туган көне дә шул эш стажы да бер көндә башлана икән инде. Аңа менә 1 январьда 50 яшь тулды. Мәктәпне бетереп, укып кайтуга үзенең хезмәт юлын шушы почтада башлаган. Һәм бүгенге көндә дә бернинди өзеклек кермичә шулай эшен дәвам итә. Эшенә бик төгәл, гадел, әби-бабайларыбыз белән уртак тел таба белә. Газет журналларга яздыру буенча безнең планнарыбыз 100% үтәлде, 234% булып тора бүгенге көндә. Шакирова Фәнзиянең дә планнары яхшы. Мәсәлән, Саба таңнары аның 34 штук. Шакирова Фәнзия инде ул ике авылга гәҗит өләшә. Төбәк авылында инде аның 81 хуҗалыгы бар. Олы Кибәчедә общий 143 хуҗалык, аның яртысына өләшә. Халык санына килгәндә аның төбәкендә инде күпчелек әби-бабайлар дип әйтергә була, 221 кеше исәпләнә. Олы Кибәчедә 456 бүгенге көндә, ул шуның яртысына хезмәт куя. Ул шул халык саны әз булса да, шул әбиләр белән уртак фикергә килеп, бик матур итеп эшли бүгенге көнгә хәтле инде. Мәсәлән, Саба таңнары гына түгел, Ирек майданы да бүгенге көндә бик әйбәт яздыра ул. 56 Ирек майданыбыз булса, шуның 33-е Шакирова Фәнзиянеке. Почта хезмәтенең инде авырлыклары, җиңеллекләре бармы дигәндә тырышабыз, җиңеллекләрен дә, авырлыкларына да түзәбез инде. Мин эшкә кергәндә дүшәмбе генә ял итәдер әле ул вакытта, дөрестән дә ген. Хәзер инде атнаның четвергын ял итәбез, атна кичен, и шимбә, якшәмбе ял итәбез. Калган көннәрне эштә. Әле гәҗит журналлар гына таратмыйбыз бит без, пенсия генә. Әле безнең коры яңадан янымда минем бер сумка олы товар була. Кешегә товарлар алып киләм. Кайбер кеше миңа кер порошок алып килде, сыек май алып килде, үзләре әйтә. Мин шуны алып барам инде, авыртсынмыйм. Күтәрәбез, ирем белән бергә алып барабыз бит инде, Аллага шөкер. Хезмәтемнән зарланмыйм, Аллага шөкер, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ. Мине шулай зурлаган өчен җитәкчеләремә рәхмәт, Гүзәлия начальнигыма рәхмәт иң беренче. Аллаһ Тәгалә исәнлекне, саулыкны бирсен, исән сау яшәргә, эшләргә. Әле Аллаһ бирсә, тагын юбилейларны каршы алырга шушында эшлим. Яратам сине, тормыш, мин бит сиңа.